Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, эфирда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Көтеп алган кызу чыр Соба районы хуҗалыкларында пишән әзерләүгә кирештеләр. Балык пистәсендә Тукайның замандашы, котлаулы язмыш кичергән шагыйрь Миргазиз Укмасыйны зурлап искә алдылар. Йөрәгем белән тыңла. Казанда мөмкинлекләре шикле балалар өчен махсус фестивальнең гала концерты булып узды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 18 июньдә синоптиклар кыска вакытлы яңгыр яшен фаразлый. Шулай ук секундына 20 метрга кадәр көчле җил күтәрелергә мөмкин дип кисәтәләр. Көндез һава температурасы 35 градуска кадәр күтәрелә. Табиблар эссе көннәрдә сәламәтлеккә карата аеруча игътибарлы булырга куша һәм гади кагыйдәләр турында онытмаска киңәш итә. Ягъни күбрәк су эчәргә, майлы ризыкларны чикләргә, күбрәк яшелчәләр һәм җиләк җимешләр кулланырга. Республикабыз басуларында көндә кызу эш кайный. Авыл хезмәтчәннәре кояшлы көннәр турыдан булдыра алганча күбрәк файдаланып калырга тырыша. Авыл хуҗалыгы тармагында яшел урак үстечере. Кышлату вакытында малларны азык белән тәэмин итү иң мөһим бурыч. Әйтик, җаваплылыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең сатыш бригадасында да терлек азык әзерләүгә бик ныклап кирештеләр. Киләсе язма Соба районыннан. Икенчеләр өчен җәйнең һәр сәгате кадерле. Өлгерә барган басуларда үстерелгән уңышны югалтуларсыз сыйфатлы итеп урнаштыру иң мөһим бурыч булып тора, ди Соба җәмгыятенең сатыш бригадасы баш агрономы. Буларның уңышы кайберсеннән 85-90 центнер гектарына өмет итсәк, кайберләреннән 40-50-55 центнер өмет ителә. Иртә яздан кара көзгә хәтлек барлык технологик таләпләрне үтәп эшләгән очракта гына без югары уңышка өмет итә алабыз. Мише буендагы фрегат су сиптерү агрегаты биредә басуларда ел сайын мул уңыш үстерүен тәэмин итә. Тиздән бу басуның пешәне дә чабарлык була. Шул ук вакытта көзге чәчү өчен җир эшкәртүдә бара. Мамалай авылындагы ындыр табагында да көндәлек хезмәт кайный. Нинди эш бар, шунда эш башкарабыз инде. Амбарлар чиштырабыз. Менә хәзерге вакытта амбар кырыендагы кышытканнарны чабам инде. Алсуның тормыш иптәше Рафил дә һәр эшне булдыра торган егет. Ул авылда бригадир, ындыр табагы мөдире, су сиптерү агрегаты операторы 2024 елның Карбатыр исеменә дә лаек булган. Бүгенге көндә инде без менә шушы 85 гектарлы пишән басуын урдык. Моны Алла бирсәм пишәнгә алабыз без. Ындыр табагындагы эшләрдә сатыш урта мәктәбе укучылары да катнаша. Кече яшьтән хезмәт сөйеп үскән яшүсмерләр авылның киләчәге булыр дип өметләнәсе килә. Хәзерге вакытта авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре алдында торган төп бурыч үләннең беренче катыннан туклыклы сыйфатлы терлек азыгы әзерләү. Миләүшә Мусина, Раилә Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Соба районы. Быел башкалабыз Казанда БРИКС уеннарын һәм форумын уздыру нәтиҗәсендә рекордлы санда парклар һәм скверларны төзекләндерәләр. Казанда халыкара чараларга 8 җәмәгать киңлеге үзгәрә. Аларның кайберләрендә инде эшләр төгәлләнгән. Барлыгы шәһәрдә 18 объект төзекләндереләчәк. Шулай ук бу атнада Казанда БРИКС илләре шәһәрләренең халыкара форумы уза. 21 июньдә БРИКС илләре шәһәрләре һәм муниципалитетлары ассоциациясенең гамәлгә кую җыелышын үткәрү планлаштырыла. Моннан тыш форумда катнашучыларны эчтәлекле программада көтә. Башкалабыз Казанда БРИКС халыкара спорт уеннары дәвам итә. Бүген уеннарның 6-нчы көне. БРИКС уеннары илләр һәм халыклар арасында хезмәттәшлекне ныгытуга юнәлдерелгән. Турнир программасы 27 спорт төрен үз иченә ала. Бүген 18 июньдә су спорт төрләре сараенда суга сикерү, теннис академиясында теннис буенча финал ярышлары уза. Шулай ук Акбарс көрәш сараенда спорт көрәше һәм IT паркта шахмат уены буенча финал үтә. Без Казанда БРИКС уеннарын ябу тантанасын 23 июньдә Сабан туй бәйрәме белән бергә уздыру планлаштырыла. Яшь буынга рухи әхлакый тәрбия бирү мәсьәләсе һәр чорда да әһәмиятле һәм актуаль булып кала. Күптән түгел Апас районында Хаҗәр тәрбия үзәге ачылды. Әлеге рухи әхлакый үзәк балалар, диният, әдәп даирәсендәге белгечләрне агарту үзәге булып хезмәт итә.
Бинаны төзү эшендә иганәчеләр, район халкы, республика мөселманнарының динигә нәзарәте катнашты. Опаста беренче тапкыр мөселман яшьләренең мәдәни тәрбия үзәге мәдрәсә төзү эшләре 2020 елның көзендә башлана. Корылма Сәләт балалар иҗат үзәге янында урын ала. Бергә матур иттереп киләчәк буны тәрбияләргә һәм тагын да апасының данын зурайтырга. Шушы нигезләрдән Алла бирсә, Алла теләсә, гөрләп тора торган урын булсын. Мин чын күңелдән телим, шушы безгә, шушы бина Апас районында бәрәкәт китереп торсын, нур булып торсын. Тантаналы шартларда рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Тәрбия үзәге барлык таләпләргә туры китереп проект буенча эшләнә. Үзәктә төрле дини бәйгеләр, җыеннар, лекциялар үткәрү, күргәзмәләр оештыру күздә тотыла. Иң мөһиме балаларга, яшьләргә дөрес итеп яттан Коръән укырга өйрәтү максаты. Биредә намаз залы, балалар укыту, мөгаллимнәр өчен тәһарәт алу өчен аерым заманча бүлмәләр, шәйханә урын ала. Минем даже күземнән бу балаларга карап, минем күземнән яшьләрем чыкты. Мәдәм ничек, нинди зур эш эшлиләр монда хәзер. Алар бит бу балалар акыллы булып, инсафлы булып үсәләр, дин белән үсәләр. Әти-әниләренә шын менә ярдәмче. Менә бу балалар әти-әниләре динне белмәсәләр дә, бу балалар өйрәтәчәк аларга. Алия Галиуллина, Гөлнара Сынгатуллина, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Башкалабызда киләчәкне формалаштырып дип исемләнгән 2нче халыкара форум узды. Казан БРИКС халыкара спорт уеннарын кабул итте. Алар бу атнада да дәвам итә. Әлеге һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Халыкара хезмәттәшлек мәсьәләләре Евразия интеграциясының 5нче Казан халыкара конгрессында каралды. Анда чит илләрнең дипломатик миссияләре башлыклары, Россия һәм Татарстан парламентлары депутатлары, галимнәр һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Евразия проекты турында дөньяның барлык континентларында да сөйлиләр. Евразия икътисади берлеге иң нәтиҗәле милли берләшмәләрнең берсе. Галимнәр һәм сәясәтчеләр, дипломатлар, халыкара эшлеклеләр тәҗрибә уртаклаша. Шулай континентны интеграцияләүнең киләсе адымнары буенча киңәшмә карарларын кабул итү өчен җыелды. БРИКС, Шанхай хезмәттәшлек оешмасы, Евразия икътисади берлеге һәм Азия Тын океан икътисади берлеге буенча партнерлар белән Россия халыкара хезмәттәшлеге мәсьәләләре турында сөйләгәндә, Татарстан дәүләт советы рәисе Россия субъектларының тышкы элемтәләре сизелерлек активлаша. Алар Россиянең чит илләр белән дәүләт-ара мөнәсәбәтләр комплексының мөһим өлешенә әверелә дип билгеләп үтте. Участвуя в международной внешнеэкономической деятельности, субъекты Российской Федерации способствуют созданию благоприятных внешних предпосылок для устойчивого роста и повышения конкурентоспособности отечественной экономики и ее технологического обновления. Международная кооперация внутри ЕАЭС ведет к упрочению связующих технологических линий на производственных площадках, проведению широкого и комплексного импортозамещения, созданию конкурентоспособных высокотехнологических производств. Евразия интеграциясының Казан халыкара конгрессы оештыручыларын Россия тышкы эшләр министры Сергей Лавров сәламләде. Хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты җитәкчесе Ярослав Нилов максатларын һәм бурычларын аңлатты. Цель, она понятна. Это экономически, прежде всего, экономическое развитие в интересах каждого участника этих интеграционных процессов. Экономика без рынка труда, она не может развиваться. Я, как председатель комитета по труду, хотел бы проинформировать, учитывая то, что здесь очень много присутствующих из разных стран мира и из стран, которые входят в ЕАЭС, проинформировать о тех тенденциях, которые мы на практике наблюдаем, законодательно уже закрепили и видим потребность прежде всего у молодежи, которая выходит или в ближайшее время выйдет на рынок труда. Халыкара конгресс эше 2 көн барды. Катнашучылар тармак сессияларында күп кенә мәсьәләләр буенча фикер алышты. Атнаның күп кенә сәяси вакыйгалары Казанда БРИКС илләренең 5нче уеннарын уздыру белән бәйле иде. Казанда киләчәкне формалаштырып дип исемләнгән мәгариф министрларының 2нче халыкара форумы узды. Азия, Африка, Латин Америкасыннан 150дән артык вәкил мәгариф өлкәсендә Россия тәҗрибәсен өйрәнү өчен килгән. Делегатлар пленар утырышта илләрдә мәгарифне үстерү турында сөйләде. Проблемалар һәм мөрәҗәгатьләрнең күбесе охшаш. Яңа алымнарны системалаштыру, профессиональ кадрлар җитмәү, мәгариф өлкәсендә халыкара
ара хезмәттәшлеккә омтылыш. Форумда фикер алышының аерым өлеше Татарстанның мәгариф, яңа юнәлешләр, инженерлык кадрларын әзерләү буенча алдынгы төбәкләрнең берсе буларак тәҗрибәсе иде. Для нас это, безусловно, большая честь, большая ответственность проводить столь масштабное и важное мероприятие. Нас радует, что этот формат обрел свое лицо, вызывает интерес, растут географии и количество его участников. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Абхазия Республикасы Халык собраниясе парламенты спикеры Лашей Ашубы белән очрашты. Парламент делегациясының килүе инде традицияга әверелә. Парламент җитәкчесе Татарстан Дәүләт Советы профиль комитетлары һәм комиссиялары, депутат төркемнәре каршындагы эксперт советлары эше турында сөйләде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе республиканың социаль-икътисади үсеше мәсьәләләренә аерым тукталды. Татарстанның инвестицион һәм сәүдә сәнәгать үсеше республиканың күп юнәлешле икътисады турында сөйләде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Республикабызда мөмкинлекләре чикле балалар өчен төрле ярдәм чаралары, фестивальләр, бәйгеләр үткәрелеп тора. Шундыйларның берсе «Йөрәгең белән тыңла» дип исемләнгән фестиваль. Ул ел сайын уздырыла, быел да искәрмә булмады. Шушы көннәрдә Чулпан мәдәният үзәгендә фестивальнең гала концерты булып узды. Теманы Фәннур Хәсәнов дәвам итә. Замечательный фестиваль в этот прекрасный летний день. Физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен «Йөрәгең белән тыңла» дип аталган фестивальнең гала концертында Татарстан Республикасының төрле шәһәрләрендә һәм районнарында сайлап алынган солистлар һәм коллективлар Татарстан Республикасының халык артисты Рәсим Ильясов җитәкчелегендәге Казан нуры халык уен кораллары оркестры белән берлектә сәхнәдә якты номерлар белән чыгыш ясадылар. Әйтәсе килә, менә безне бу юлга балаларның менә шушы иҗаты, балаларның янып торган күзләре, балаларның шушы әйтеп рәхәтләнеп сәхнәгә чыгып җырлаулары, уйнаулары безне менә шушы юлга этеп җибәрә. Бернинди җайсызлыгы да юк, рәхәтләнеп эшлибез, рәхәтләнеп үткәрәбез. Әле без фестиваль гына үткәрү түгел, республиканың төрле районнарына, шәһәрләренә барып, шушы балалар белән эшләү мастер-класслары да күрсәтәбез. Чөнки ул балада бала бит, аның да өйрәнәсе килә, аның да җырлыйсы килә. Алар өчен тормыш, менә без бу олы тормышка ишек ачабыз инде алар өчен. Әлеге фестивальнең төп максаты да мөмкинлекләре чикләнгән балалар турында кайгырту, көндәлектән бераз гына булса да күбрәк игътибар бирү, балаларга үз-үзләрен белдерү, төрле өлкәләрдә зур тырышлык белән өйрәнгән осталыкларын һәм күнекмәләрен күрсәтү. Менә шундый балалар, алар бик мөхтаҗ безнең игътибарыбызга, безнең ярдәмгә. Бигрәк тә инде без менә районнар буйлап йөрибез, менә шундый безнең проектыбыз белән балаларны бик алмыйлар музыка мәктәпләренә укырга. Чөнки менә ул укытучыларны аңлап та була. Аларның технологиялары юк, методикалары юк. Алар белмиләр ничек менә шул балаларга аларның нозология буенча, авырулары буенча ничек алар белән эшләргә, ничек аларны өйрәтергә. Аның өчен тик кирәк безнең ярдәмебез. Конкурс берничә номинациядә оештырылды. Чараны ел сайын Казан шәһәренең Мансур Музаффаров исемендәге 18нче балалар музыка мәктәбе Татарстан Яңа гасыр республика иҗтимагый хәрәкәте белән берлектә үткәрә. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казан шәһәрендәге Буа якташлык җәмгыяте иҗтимагый оешмасының кеше ватаннарына булган игътибары, ярдәме һәр районга үрнәк итеп куярлык. Авыл бәйрәмнәрендә алар кылач җәеп ел буе сагынып сөйләрлек итеп үткәрә. Буа районының Әлки авылында үткән бәйрәмнән Мөршидә Җихан репортажы. Борын үткән заманда шушы матур җирләрдә узган данлы бәйрәм. Тере йыла дигәннәре мөгаен Әлкидә үткән авыл көне буладыр. Татар халкының борынгыдан килгән күркәм гореф-гадәтләре барысы да күз алдында. Шушы бәйрәмнәр дәвамлы булып, һәр вакыт бергә очрашып, туганлык җепләрен измәенчә бергә булуга насип итсәң иде. Әлкием, Татарстаным дип горурлана мәйданга җыелган халык.
Бу бәйрәмдә бары да үз кеше, кая карасаң да таныш, күрше, сыйныфташ, күптән күрмәгән якташ та килеп очрый. Күрәсебез килде авыл сабан туен. Авыл сабан туен күрәсебез килде. Ул авыл сабан туе бик матур була бит ул. Килеп төшүгә мәктәп нинди матурында урнашкан бу. Ансы елда бара торган инде. Моны авылларда була торган сабан туйлар бигә күңелле бит ул. Әлки Исәк авылы җирлегенә керә. Алар ел сайын әлеге бәйрәмне чиратлашып үткәрә. Көндәшлек юк. Безнең максат уртак. Авыл халкына бүләк ясау, борынгыдан килгән милли бәйрәмне буыннан буынга тапшыру ди бу якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Авылларда бәйрәмнәр дә булырга тиеш. Кайберләре булалар да юкка чыгалар. Һәм инде Сабантуй ул мәңгелек. Һәм инде Сабантуйның безнең гореф-гадәтебезне, телебезне, тарихыбызны саклап калуда иң зур тәрбияш. Һәр вакыттагыча авыл көненең күрке ул төбәк ара уйнагыз гармуннар конкурсы. Күренекле баянчы Хайдар Сафин җитәкчелегендәге бәя бирүчеләр гадел хөкемдарлар. Шунысы куанычлы, анда катнашучылар елдан-ел яшәрә. Көне дә ялт иткән, оештыручылар да тырышкан. Тырышканның нәтиҗәсе булмый калмый ул. Халык бәяли белә. Менә якташлык җәмгыятенә Закиров Ирек Мөнир улына, Зиятинов Раил Шагар улына, аннан соң Илдар Диниятуллин Илдар Мәҗит улына менә бик олы рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Чөнки зур хезмәт, күпме тырышлык. Оештыручылар елда нинди дә булса яңалык кертеп җибәрә. Бу юлы гаммәви чаралар аша бәйрәмгә кадәр хәбәр биреп, иң ишле гаилә конкурсы оештырылды. Һәр гаиләгә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шулай да Гыйниятуллиннар гаиләсе иң ишлесе буларак аерым билгеләп үтелде. Менә без дә туганнар белән җыелып килдек. Менә безнең төп оештыручы апа, ягъни урынга калган кеше менә ул безне инде җыеп чыкты. Бәйрәмне оештырып йөрүчеләрнең берсе Илдар үзе дә Әлки егете. Һөнәрләр академиясе дип аталган мәйданчык ул җитәкләгән техникумның кече үлчәмдәге өлгесе. Әнә шулай бала чактан кызыксындыра ул булачак студентларын. Туңдырма ашап кына йөрмәсеннәр, эшкә өйрәнсеннәр. Дөресен генә әйткәндә, эшкә өйрәтәсе юк бу җирлектә туган кешеләрне. Монда гомер бакый эшчән халык яши. Шуларның берсе ишле Зиятдиновлар гаиләсе. Әгәр дә һәммәбездә авыл үскән малайлары шул авылга берлегеп, авылның бар икәнен белеп, аның алдагы тормышын уйлап эшләгән безнең арада күп җегетләр. Менә аларга күрсәтәс киләдер, җегетләр була бит авылда да моны иштырып. Менә бүген миңа бик ошады. Минем күңелем булды. Семьям кайтып, балалар, внукларla кайтып, шуны күреп китү. Ул без шатлык. Миңа ул арттыра, тагын да яшәү өчен. Милли тел, милли кием, милли гореф, дин сагында дип искәрткән, заманында үзе дә көрәшче дигән даны чыккан Шиһабетдин Мәрҗани. Әлки бәйрәменең дә үз батырлары, көрәшчеләре дә каладан түгел, саладан. Әлки Сабантуе ошады, бик тә ошады. Шундый Сабантуйлар күбрәк булсын иде. Авылларда Сабантуйлар бит ул күңелле үтә. Шуның белән дә авыл халкы да рәхәтләнеп ял итә. Авыл сулышын тоеп яшәгәндә генә аның киләчәгенә, гасырлар кичеп килгән милли гореф-гадәтләрнең сакланып калуына, дәвам итүенә өметләр баглап була. Нәкъ Әлкидәге сыман. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Буа районыннан. Балык бистәсе үзәк китапханәсендә 20-нче гасыр башы әдәбиятында якты эз калдырган шагыйрь Габдулла Тукай замандашы Миргазиз Укмасыйның 140 еллыгына багышлап фәнни-гамәли конференция үтте. Аның эшендә Казаннан әдәбият галимнәре, район иҗатчылары, китапханәчеләре белән бер рәттән хәйриячеләр һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Шагыйрьнең исемен мәңгеләштерү буенча тагын нинди эшләр башкарасы бар. Тулырак шагыйрьнең туган ягыннан журналист Раил Садретдиновның махсус репортажында.
Шагыйрь Миргазиз Укмасы туып үскән кеше Укмас авылы әлеге калкулыктан караганда уч төбендәге кебек күренә. Әлеге басу кырлар, юллар Миргазиз Укмасының бала чагын, аның сатыш, аннан соң Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәләрендә укуларын, авылда имамлык итүен һәм репрессия еллары башлангач, күз күрмәгән, колак ишетмәгән якларга чыгып китүен дә хәтерлиләр әле. Ни кызганыч, авылында шагыйрь турында истәлекләр сөйли алырлык кешеләр инде юк. Ләкин Укмас авылы кешеләре каягына бармасыннар, мәшһүр авылдашларының исеме һәр чак алдан йөри. Безнең әтиебез Фәхретдин, хәтта аның безгә шугы шәһәтлек булса да туган булуы турында әйтә торган иде. Бүген 50-60 йортлы шушы кечкенә генә авылдан бөек тукайыбызны күргән, аның белән аралашып яшәгән Миргазиз Укмасы чыгуын аның туган нигезендәге истәлек ташы искәртә. Аны 1994 елда шагыйрьнең 110 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә ачалар. Миргазиз Укмасы нәкъ шушы нигездә туып үскән. Озак еллар кибет булып торган бина бүген инде шактый таушалган. Хуҗаларының аны сүткән хәлдә дә истәлек ташын саклап каласылары килә. Авылның элекеге мәчете Миргазиз Укмасы туган нигез каршында гына булган диләр. Бүген биредә 1974 елда салынган мәдәният йорты. Авылның хәзерге мәчете шактый төзек, тирә-юньгә нур чәчеп тора. Төрле елларда 1911-1920 еллар арасында Миргазиз Укмасы туган авылы мәхәлләсендә имамлык итә. Үз чорының билгеле дин әһле була. Шуңа күрә дә аны искә алу чаралары Балык Бистәсе районы Үзәк мәчетеннән башланып китте. Районнан чыккан шәхесләрне искә алу, ул киләчәк буынга биреп калдыру, киләчәк буынны тәрбияләү. Миргазиз Укмасы белән бәйле киләчәк буынга тапшырырлык ядкәрләре бар әле якташларының. Танылган шагыйрә Рәсимә Гарифуллина очрашуга Миргазиз Укмасы шигыре кергән революциягә кадәр чыккан җыентык алып килгән. Дәванидән калган китап менә бу. Һәм менә мин монда Миргазиз Укмасының Яз дигән шигырен таптым. Монда шулай ук 30 имәне Мәүлә Кылыйның шигырьләре бар. Күрәсең, бу җыентык итеп чыгарылган булган һәм монда Миргазиз Укмасының да шигырьләре кергән. Миргазиз Укмасының искә алу чаралары район Үзәк китапханәсендә дәвам итте. Биредә фәнни-гамәли конференция үткәрелде. Һәрбер шәхескә без үзенчәлекле кешеләр буларак аларны инде барлыйбыз, хуплап торабыз, алардан килгән фикерләргә бөтенесен дә хуплап торабыз. Туфан аганың шундый бик яхшы сүзләре бар. Миргазиз Укмасыга аның ташы да кирәк түгел бүгенге көндә, чөнки ул бакыйлыкка күчкән инде. Безнең өчен кирәк, киләчәк буыннарга өчен кирәк. Миргазиз Укмасы үзебезнең районыбызның бик данлыклы кешесе буларак, шуңа күрә без инде читтә калмадык. Фәнни-гамәли конференцияда Миргазиз Укмасының иҗаты, тормыш юлы, биографиясендәге актаплар, ачыклыйсы фактлар, әдәбият галимнәре катнашындагы фикер алышуның төп темасы булды. 140 ел элек туган шагыйрь үз вакытында милләттән дип яшәгән, татар халкын уянуга, мәгърифәткә чакырган, билем алырга, һөнәрле булырга өндәгән икән. Димәк, аның йогынтысында кемнәрдер әлеге адымны ясаган. Димәк, аның роле, тәэсире менә шушыларда чагылган. Инде бүгенге көнгә безгә килгәндә, игътибар итегез, шушы чорда яшәгән Тукайлар, Әмирханнар кебек Укмасының байтак шигырь хикәяләрендә мин бүгенгебез өчен дә искермәгән фикерләрне күрәм. Шуңа да без аны классик әдипләр белән бергә янәшә атыйбыз. Якташлары алга таба бик күп язучылары белән бер рәттән Миргазиз Укмасы исемен мәңгеләштерүне дә дәвам итмәкчеләр. Монда туризм мөмкинлекләрен кулланмакчылар. Шундый шәхесләр безнең районга туристларның игътибарын, вниманиеларын җәлеп итә. Мы представляем Без шагыйрьләр белән бәйле веломаршрутны тәкъдим итәбез. Тукай юлы бар инде. Без чордаш булган ике шагыйрьне бәйләп, уртак маршрут төзергә планлаштырабыз. Гасыр башында татар халкының күренекле шәхесләре белән аралашып яшәгән Миргазиз Укмасы соңгы урынын да алар янында таба. Шагыйрьнең кабере Казандагы Яңа Татар бистәсе зиратында. Революциягә кадәр 5 китап чыгарырга өлгергән. Репрессия тегермәнендә тарттырылган, әмма бер кайчанда хөкүмәткә тел теш тидермәгән шагыйрь соңгы көннәрен Югары Осландагы картлар йортында үткәрергә мәҗбүр була. Миргазиз Укмасы кабере ул үзе исән чакта аралашып яшәгән Каюм Насри, дуслары Габдулла Тукай һәм Фатих Әмирхан каберләреннән ерак түгел. Ни дисәң дә, тарих барсында үз урынына куя. Раил Садретдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Яңалыклар.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итәм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.